TMTV. Hayırlı шоу bizli kişiler cemaat. Bugün yakşamda demek Tatar şou biznesinin kaynar yangalıkların yangıratır vakit. Min irke hazır başlayız. Bugünkü tapşırıda Bulat Bayram bilen Leysen Gimayeva'nın flash mob'ı, Vadim Zakharov'ның blogger selati açılığı, Moskvada nindi zor şara buluğı, Aydar Galimov'ның qayda nindi burger aşağı hakkında silermin. Kittik. Bulat Bayram bilen Leysen Gimayeva yana konsept programması üstünde işleydi. Şundan hislenip mi Jirli Gayla Instagram şilterinde yaşligim şişmeleri 15 dip atalgan flashmob jibergen. Flashmob'ның kaideleri bulayrak. Әлігі jirni jirlap Instagramga video kirtesiz. En köp like jiygan tamaşaşı Leysen Gimayev bilen konsertda sahnede шығыш ясыячак. Qatnaşıp бәхетигезне сынап карагыз дуслар. Yaşligim şişmeleri Yırakta kalkan mumlarında Avulda gırmun dillerinde Kalırım yuvalmaz şişmeler Zamana degen hazır iki kişinin birisi blogger Vayner. Tanılgan jirşi Vadim Zakharov da şundaylar rətine kirip kile. Vadim hazır күні түні Instagramda әлі storiesler tişire, әлі туры эфир alıp bara. Бар көргәнне, ишеткәнне комментарийларда бире. Молодец, Вадим, булдырасың. Синнән яңа видео сюжетлар китеп калабыз. Барыгызга бик зур рәхмәт. Шурошулар насип булсын. Пока-пока. Обнял, поднял. Башкортстан сандугашы Тат Мустафа каналында яшьлек тавышы хит парадын алып баручы Гүлназ Асаева машинада йөри башлаган. Кыз хәзер Уфа Казан арасын үзе рольда килеш уза. Асаева инде күптәннән машина йөртә белә икән. Машина йөртү таныклыгын алырга 18 яшым тулганлыгына киттем ди ул. Җырчының шәхси машинасы да бар. Нинди икәнлеген әйтеп тормыйм. Тишеп калганнардан түгел. Hayırlı, imin yollar sina Gülnaz. Мәскәүлеләр, яңалыгым сезнең өчен. Татар җыры эстрада фестивале Мәскәүне дер селкетергә бара. Әлеге зур чара 11 ноябрь көнне Дәүләт Кремль сараенда узачак. Рөстәм Закиров, Зинира Ризат Рамазановлар, Эльмира Сулейманова, Айдар Галимов, Ради Гүлякшин, Филюс Кахиров, әле мин дә булачакмын. Килми калмагыз, Мәскәүне бергә дер селкетик. Исегездә булса, берничә ел элек президент агай Фатыр давай дигән театраль солянка булган иде. Бу ел шул ук форматта 5 миллион 500 сум дип аталган тамаша тәкъдим ителәчәк. 21 һәм 22 сентябрь көннәрендә филармония концертлар залында куелачак. Татар эстрадасының иң популяр җырчылары катнашачак. Килми калмагыз, күңелле була диләр. Ничә яшьтә булуыңа карамастан, күңелең яшь булсын диләр мәле. Бу сүзләр нәкъ Айдар Галимов турында. Күптән түгел Уфада танылган рэпер Тимати бургерлар шелтеренең бер ныктасын ачкан иде. Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты Айдар Галимов шунда барып халал бургерлар ашап кайткан һәм бургер тотып, фотога төшеп, Instagramга кирткән. Аңлаугызча, фото астында комментарийлар шактый җыелган. Кимдер иде ашатмыйлар мәллә, тазарасыз бит дип язса, кайберәләр "О, круто! Ашларыгыз тәмле булсын" дип язган. Ә мин Айдар абыйга кызыгып кына куйдым. Уфага кунакка барып чыгармын әле. Монысы инде яңалык түгел. Күпләрегез күргәндер. Тат Мустафаның яңа сезонында хатлайн тапшыруы ачылды. Хәзер якыннарыгызны телевизор экраннары аша да кытлый, аларга сәламнар юллый аласыз. Линар, Лилия, Лиана һәм Фәннур сезне
Яраткан клипларыгыз белән дә сөендерер, бүләкләр дә тапшырыр. Әйе, дуслар, дөрестән дә Тат Мустафа телеканалында яңа сезоннан хатлайн тапшыруы эшли башлады. Дүшәмбедән алып җомгага кадәр, көндезге 1-дән 2-гә кадәр сез юллыйсыз безгә үзегезнең сәлам хәбәрләрегезне. Ә инде без аларны турыдан-туры эфирда яңгыратып якыннарыгызны сөендерәбез. Шулай ук сез шалтырата аласыз турыдан-туры эфирга, үзегезнең яраткан җырларыгызны сорый аласыз бездән. Ә инде без сезгә иң мөһиме бүләкләр дә тапшырачакбыз. Менә шундый үзенчәлекләр хатлайн тапшыруында рәхим итеп карагыз. Дамир Зиннатуллиннан репортаж карар вакыт та килеп җитте. Бу атнада ул Башкортстанда яшәп, иҗат итүче яшь бәхетле төркеме егетләре белән аралашып кайткан. Бәхетле төркеме бәхетлеме? Һәм гомумән алар белән танышу өчен репортажны карап үтик. Сәлам дуслар, татар эстрадасында яшь яңа артистлар һәрвакыт барлыкка килеп тора. Ташкын булып килеп керәләр, ләкин аннарсын югалалар. Булар ничек булыр икән без белмибез. Таныш булыгыз. Зур максатлар белән килгән бәхетле төркеме. Сәлам егетләр. Сәлам. Сәлам дуслар. Сәлам Казан. Ничек хәлләрегез? Әзермесез безнең тапшыруга дип әйтим. Без әле, Аллага шөкер, яшибез, эшлибез. Нишләячәкбез бүген? Бүген без үзебезнең ике җырыбызны яздырачакбыз. Киләм әле һәм яратам. Алайса без керәбез, безнең арттан әйдәгез. Киләм әле. Киләм әле. Төн йокыңны бүләм әле. Киләм әле. Айлы төндә. Киләм әле. Төн йокыңны бүләм әле. Киләм әле. Киләм әле. Та-та-та-та. Киләм әле. Киләм әле. Айлы төндә. Киләм әле. Киләм. Айлы төндә. Киләм әле. Киләм әле. Яздырылып биттегез бугай әйме? Булдымы? Әй, җырны менә яздырып биттек инде. Хитка ошаганмы? Хит булыр дип уйлыйбыз һәм барсына да ошар дип ышанабыз. Бәхетле төркеме Филүс, Лев, егетләр, ничек хәлләрегез? Хәлләр бик тә яхшы. Менә без Казанда бүген менә студиядә үзебезнең җырларыбызны яздырабыз. Сәлам дуслар. Кайфләр, хәлләр бик тә яхшы. Рәхмәт. Сезнең белән танышуны инде башлап җибәрик. Сөйләп җибәрегез әле, ничә яшьтән музыка белән шөгыльләнә башладыгыз икән? Без Лев белән инде безнең шул ошаш бәлки чаклар без 2 яшьтән үк хәтта җырга гашык булганбыз. Безнең әниләребез, Левнең әнисе, минем әним үземә җырга мәхәббәт тудырган. 2 яшьтән җырлыйбыз инде. Егетләр, бәхетле төркеме кайчан барлыкка килде? Аңа ничә яшь икән, ничә ай икән? Әле яшь дип әйтергә иртәрәк дип уйлыйм. Безнең төркемгә әле ярты елда булмады. Беренче ай гына безнең төркемгә. Аның туган көне бармы? Бар. 14 март. Без контрактларны подпис иттек. Безнең продюсерыбыз бар Мурат Абдулманов. Һәм әлеге вакытта безнең җырыбыз яздырган һәм озакламый безнең чыгачак беренче безнең альбомыбыз. Егетләр, бәхетле төркеме барлыкка килгәнче нәрсә белән шөгыльләнеп йөри идегез? Мин Уфа сәнгать институтында укыйдым, әле дә укуны дәвам итәм. Мин Уфа сәнгать училище тамамладым. Хәзер инде без Филүс белән инде Уфа сәнгать институтында укыйбыз да. Әле быел гына укып бетте дә училищене, әле беренче курска. Ничәнче курста? Мин 4нче курска күрсәтим. Бәхетле төркеме барлыкка килгәнче бер-берегезне белә идегезме, таныш идегезме? Проектка хәтле бер-беребезне белми идек. Хәзер инде без җырлыйбыз, биебез. Сезнең өчен тырышабыз, сезнең өчен творчество итәбез. Ә сез бер-берегезне дуслар дип әйтә аласызмы? Без яисә коллегалар гынамыз? Без Лев белән берничә ай гына таныш булсак та, ул минем өчен бик якын кешем булып китте.
һәм без менә шу җырлар ашадыр дип уйлыйм, һәм менә бердә сәхнәдә торып уже бер-беребезне теге сизәбез. Сәхнәдә дә менә булай да тормышта да ничектер бер организм кебек. Әти-әниләрегез нәрсәләр белән шөгыльләнә икән? Алар да шулай иҗат белән бәйлеме? Минем әти-әнием авылда яшиләр, авыл хуҗалыгында эшлиләр инде. Әнием бухгалтер, әтием төзүче, мин җырчы. Егетләр, менә сез бит инде кайтып әйттегез. Бәхетле төркемендә җырлаячакбыз. Без менә шулай иҗат итәчәкбез дип әйткәч, нәрсә диделәр алар сезгә? Минем әти-әниләрем мине һәр чакта да ярдәм итеп торалар. Һәрбер минем эшләгән эшләремдә миңа киңәшләрне бирәләр дә, мин уже үзем инде хәл итәмәй үзем эшлим. Минем әти-әниләрем шат булдылар, каршы килмәделәр. Бәхетле төркемен урыс эстрадасыннан кемнәргә ошатырга була икән? Шуны әйткәндә, менә безне берничә көн элек кенә белдек. Күбесе башкирский Иванушки диләр. Гомумән шулайдыр инде ул. Әзрәк шашканбыздыр да. Халык ничек әйтәйин, шулай буладыр инде. Үзебез бернинди теге уйлар белән дә әйтмәдек. Без теге Иванушки группасы кебек әйдәгез җырлыйбыз дип, андай уй булмады. Гаеплене эзләмә, яралар бит төзәлгән, еллар сафка тезелгән, ара өзелгән. Син һаман тынмыйсың, гаепле дип саныйсың, миңа үпкә саклыйсың, оныта алмыйсың. Мин гаепле, син эзләп яратканга, мин гаепле. Араларны соğutkanға min гаепле. Ләкин гафу сорамыймын, min гаепле. Чөнки сиңа ышанмыймын. Менә татар эстрадасында, башкорт эстрадасында сезнең конкурентлар кемнәр икән? Конкурентлар, шуны әйткәндә, без беркем белән конкурентлыкка чыгарга уйламыйбыз. Bütün артистлар белән дә ачык бәйләнештә, ачык сөйләшүдә. Кем ничек эшләй, кем шулай эшли. Һәрбер үзенчә эш итә, үзенчә җырлар языра, үзенчә эшли инде. Контракт дип әйттегез, контрактка кул куйганда, инде уйлап алдыгызмы, курку хисе булдымы? Ул бит инде барбер, сен анда кулыңны куясың һәм берничә ел анда эшләргә тиеш. Контракт куюга нык Риф белән икебез нык уйладык инде, катмарлы бу эшне уйлаштырдык, икәү утырып берничә көн контракт нидәрен биш язып, карап, нидер поправкалар кертеп, шулай булай теге бик авыр контракт дип әйтеп булмай. Атгы сезнең контракт катлы түгел инде алайсаймы? Булай әйтергә ярамый, булай урамга чыгарга ярамый, монда әйберешләргә ярамый, андай әйберләр юк. Үзенең теге ниләре бар инде, теге нәрсә ярый, нәрсә ярамый дигән сүзләре бар. Әмма ләкин нык теге все в разумных пределах дип әйткәндә инде. Нәрсә эшләргә ярамый? Бер пунктны әйтеп китәләр. Җырчы үзенең саулыгын сакларга тиеш. Концерт, я запись, я интервью, ничектер соңга калулар булса, анда уже штрафлар ниләр, шундый менә. Шундый хәлдә инде. Теге Киемнәр буенча, образлар буенча анда бармы? Киемнәр буенча да бар, образлар буенча да бар. Безнең киемнәр, образлар барсы да стилистлар белән карала, алар белән эш ителә. Бездә ул эштә безнең белән дә киңәш итәләр инде, теге моны киймә, тегене ки дип кенә түгел. Шимы дип сорыйлар инде. Әлбәттә. Әлбәттә. Кызларга килгәндә контрактта бармы андый пункт, кызлар белән аралашырга ярыймы, юкмы? Юк, кызлар белән аралашырга ярый. Шуңа күрә. Андый бик киртәләр юк инде. Өйләнүгә килгәндә, менә сезнең контрактның срогы бардыр. Ничә ел якынча? 4, 5, 7
шын айтканда бул коммерческий тайна. Ну, долгосрочный контракт безнең. Ярый, менә шул срок эчендә сезгә өйләнергә ярыймы, юкмы? Ничек әйтик инде. Килеп терәлсә инде мәхәббәт янып торса, ярыйдыр. Продюсер белән сөйләшәсез. Продюсер белән сөйләшеп, все в разумных пределах, ярыйдыр дип белим. Әйдәгез алайса без сезнең белән хәзер сезгә кызлар эзләп карыйк әле. Нинди кызлар сезгә кирәк икән? Сезнең өчен кичкенә генә рубрика бәхетлегә кыз эзлибез. Егетләр, бәхетлегә кыз эзлибез. Мин сезгә монда берничә сыйфатлар әзерләдем, кызларга хас сыйфатлар. Әлеге сыйфатларны сез чиратлашып аласыз, укыйсыз, ошый икән үзегездә калдырасыз. Безгә укып күрсәтәсез. Кирәкме икән, без инде аны алып куячакбыз. Киттекме? Кемнән башлыйбыз? Күңелләшми торган. Мондай кыз кирәкме сиңа? Андый кыз булса шәп булыр, конечно. Безнең артист эшендә бик кирәкле сыйфат бу. Ләкин мондый кызлар юктыр дип уйлыйм. Калдырасың үзеңдә? Калдырам. Калдыр әйдә. Лев, әйдә, ал син. Юмор хисе белән. Әлбәттә кирәк. Юмор хисе белән Левка кирәк, калдырабыз. Так, артабан. Тәмле итеп ашарга пешерә торган. Әлбәттә кирәк. Акыллы кыз әлбәттә кирәк безгә. Авыл кызы. Авыл кызы кирәкме? Әмма ләкин авыл кызы да булыр. Калдырасың. Әлегә берсендә калдыр, кырыйга алып куймадык. Бай кыз. Кирәкме бай кыз? Кирәкме бай кыз? Карарбыз. Калдырасың үзең дәйме? Калдырам. Сиңа хәзер бай кызы чыкмый инде. Массаж ясый белә торган. Ох, Кирәкме? шәп сыйфат бу, шәп. Калдырасыңмы? Әле дә уйга килә концерттан кайтып киләм. Кичкене массаж көтә. Аш, шәп. Яхшы. Ябык кирәкми. Алай салып куябыз. Фигура мөһим инде алайса сиңа, әйме? Әйе. Әйдә. Так. Юан гәүдәле. Нисәт инде? Сиңа ябык кирәкме бит? Бәлки сиңа юан гәүдәле кирәктер. Кирәкми. Нинди кирәк сиңа? Уртанча кирәктер. Уртанча кирәктер. Алып куябызмы, калдырасыңмы? Алып куябыз. Кирәкми. Сары чәчле, сары микрофон, сары чәчле кирәкми. Алып куябыз ансын. Кара чәчле. Кара чәчле миңа кирәк. Сиңа кирәкме? Миңа кирәк. Сиңа сары чәчле кирәк идеме? Кара чәчле кирәк. Ничек беләсез? Белмәйм инде. Общий бу. Икебезгә. Эчәү генә калды. Квартиралы кыз. Кирәк. Бай кыз, квартиралы кыз. Бигрәк үҗәт егет булды бу. Бик ней булды. Тугры кыз кирәк. Ансы иң мөһим сыйфаттыр. Һәм инде соңгы сыйфат әйдә ал. Тыйнак. Әлбәттә кирәк тыйнак кыз безгә. Димәк, әйдәгез ачып карыйк тиз генә. Монда әйдә күрсәтегез монда. Так. Көнләшми торган, тәмле ашарга пешерә торган, тугры. Синдә ничектер күңел халәтенә якын булган кыз кирәк, әйме? Ә монда карасак безнең бай кыз, квартиралы, матур, тыйнак, ну ярый, тыйнак булса ярый, юмор хисе белән ничектер Левта финанс ягына караган дип әйтәбез. Нигә алай икән? Ну, гомер буенда төрле хәлләр булды. Шуңа күрә төрле кызлар кирәк. Менә кызлар, сез әлеге сыйфатларга туры киләсез икән, элемтәгә чыгыз, языгыз. Сез Инстаграмда бармы? Әлбәттә Инстаграмда бар. Безнең бәхетле төркеме шилтәр сайтына, бәхетле төркеме сайтына кызлар барыгыз да кушылсагыз була. Егетләр, бәхетле төркеме кайчан булса талашырга мөмкин микән? Әйбер белергә мөмкин микән? Бәхетле төркеме Баядагы кебек, кызлар белгән кебек. Бәхетле төркеме юк, кызлар да белмәй,
талашмайды. Біз бір-бірімізді аңғара тырышабыз. Бір-біріміздің положениесіне кірге тырышабыз. Талашмайық. Ашықта да бір-біріміздің көңілін сезіп кінә яшайбыз. Кім сізді тынышырақ, қайсыңыз қызурақ? Тыныш ул кыз. Түрліше. Қошақта мен аны тынышландырам, қошақта ол мені тынышландыра. Қайсыңыз усал, қайсыңыз юғаш деп айтымыз? Әлі, Плюс айтты әлі. біз түрліше міне. Я ол міне, я мен шекті міне әлі біз близнесы кебек деп өзімді міне шулай деп уже хис ете башладым. Шын айтканда. Кімге көбірек қыздар көз сала? Кімдер қайсыңызға қыздар көбірек яза деп айтымыз? Не үшін Левқа? Лев, Плюсқа. шибер егет, ол менен яшырак. Сен қанша яш? Менің 25 яш тула. Мен 40 яш. 40 минус 20. 20 яш маңа? 20 яш. Демек қызлар Левқа көбірек яза сезелер, әйме? Сезелер дегенде. Наравне. Неше жауап бересіз, ғылмен? Нәрселер язалар көбірек? Матыр жырлайсыз ғына түгілдер енді. Тағын башқа қалған хатларда боладыр. Біздің тамашашыбызға өзіміздің рахматларыбызды айтабыз келе. Алар жақта да бізге язалар, жырлайсыз клипларыңыз деп, шеберсіз деп, рахмат қызлар. Барыңызға да yazғаныңыз үшін біз әрбір сіздің сообщенияларыңызны оқимыз. Жауап қана қайтарған мына өзіңіз көресіз интервью, запись міне әлгі вақытта барайды. Вақыт жетмей, ұйқыларға да 2-3 сағатлап қана ұйқлайбыз. Қызлар, оңға қызын дейім. Концертларда көрішірбіз. Қызлар сізге мәхаббат хатлары язалар ма? Левқа қызық болып кетті ақырсы. Язалар, қадірлі қызлар, құрметлі подписчиклар, жылы сөзлер үшін, жылы хатлар үшін сізге бик зор рахмет. Сіз бізні нық ярдәм итәсіз. Біз сізге зор рахмет әйтәбіз. Нақ шулай. Егітлер, сізге сыңға арада қыздардан итибар арттымы, сезілем ол? Әлбәтті сезіле. Хатта міне орамда жүрген шақты да Танылар? Танылар, биг шот. Шуның үшін біз биг шотпыз. Значит, міне біздің бүтін ішлеген ішлер дұрыс юнәліште. Егітлер, үйлену үшін ең қолай вақыт, ең қолай еш, неше еш екен? Левтан сырайға әлі. 23 яш. Филюсның варианты. 3 жылдан соң. Мен де шыны ойлап тұрам, 3 жылдан соң сен үйленерге әзір менде? Әйе. Қарар біз. Мен алай әйтәлмеймді. Филюске қара 25 яш, әлі үйленесі келмей ағына. 20 яшта мен ойлайдым. 25 яш тұлғаш үйленем деп. 25 яш тұла бірінші күннен соң әлі үйленерлік өзімнің ипташымды таба алмадым әлі. Әтиәнелеріңіз бір шей ме? Қошан үйленесің, енді қыздар қошан апайтасыз дейді. Қортиней бір шей. Қортиней. Онлайн дейем. Ерген қызларығыз, ғоймен тұрмыш иптәшләрігіз артист болырға мүмкін ме? Яйсе принципиялер әбішті ижат білен бәйлі болмасын ма? Мөһим түгел. Артист булырга да ярый. Шулай кім болса да ярыйдыр инде ул. Артист болса да йөрәк ничектери, йөрәк ничек куша. Шулай булар. Сіздің бірнеше клибіңіз бар, менің үшін енді таныш клип ұлда болса Ақышым. Ақышым клибында сіз бір қыз үшін соғыша яздыңыз. Тұрмышта бұл болырға мүмкін мекен, қызлар бөләсіз ме? Әлігі вақытта қызлар бөлген болмады әлі. Левқа бір түрлі қызлар үшін, екінші түрлі қызлар үшін клипта ғана болды енді бұл хәл. Һәм бұл клипта ғана қалсын. Алай былай соғышып кетерге тура келсе, қызлар арқасында кім yol берер екен бірінші? Біз Лев білен қызлар біздің түрлі қызларға қарайбыз. Левқа бір қызлар үшін, екінші қызлар үшін бұл хәл клипта ғана қаларды деп ойлаймын. Лев білен біз нық доспыз. Әміне дұрыстан да популярлашу сезіле башады ма? Келіп селфилар, фотографияларға түшәлер ме? Бәхетлі түркімі сіз бит әлі деп. Ажиотаж көбейді ме сізге қарата? Шыннан еткенде
урамда да күрәләр безне. Без уже шушы дулкында. Шуңа без бик шатбыз. Безнең эш дөрес юнәлештә бара икән. Егетләр, сез күп акча эшлисезме? Әле ул сорауны бирергә иртәрәктер дип уйлыйм. Чөнки безнең төркемгә 3 кенә ай булды, 4нче ай. Безнең төркемгә без әле кертәгенә барабыз, кертәгенә барабыз. Ләкин алдагы көннәрдә, алдагы киләсе елларда буларды дип уйлыйм. Болай үзегезгә шәхсән менә яшәргә, тормышка ничә сум кирәк икән аена? Төрле хәлләр була инде. Башакта. Мәсәлән, кинәткә кирәк булып китә. Киемгә, костюмга, үзебезгә генә яшәргә дисем, яшәргә шул киенергә, ашарга. Алай без теге бик итеп йөрмәйбез инде. Шиткәндә шикава итеп йөрмәйбез. Теге по-скромному, шулай инде. Күп әйберләрне без менә авылдан алып киләбез, бәрәңге, тавык итләре, әни, рәхмәт. Сезнең продюсерларыгыз кем? Алар кемнәр белән эшләгән, кемнәрне инде йолдыз иткәннәр икән? Безнең продюсер Мурат Абдулманов, ул безнең музыкаль продюсер, иҗат итә. Ул Мәскәүдә яшәй. Ул эшли рус эстрады белән, Алсу, Тату, Николай Басковлар белән һәм башкалар. Фабрика звезд белән. Хәзер инде икенче продюсер Рамиз Зарипов. Ул төзүче, җитәкчесе инде. Егетләр, алар сезне каян тапты? Ничек сез аларга килеп эләктегез гомумән? Бәхетле төркем барлыкка килгәнче кастинг булды. Төрле шәһәрләрдә безнең продюсер Мурат Абдулманов ясаган кастинг, хәтта Казан, Чаллы, Октябрьский, Туймазы, Уфа, төрле күп шәһәрләрдә кастинг үткән һәм без менә ике Уфа егете шушы бәхетле төркемне үзебез бәхетле булдык шушында әлеге үзгә. Ничә кеше арасыннан сезне сайладылар дип беләсез? Где-то 50 кеше булгандыр. Татарстанда да шулай танылырга телисез. Ни өчен менә шулай Татарстанда да яуларга булдыгыз? Без үзебез татар егетләр булгач, башкасына үссәк тә татарга ничектер тартылыш бар. Чөнки монда күбесе татарлар һәм монда да күп возможностьлар һәм барсына да үзебезнең җырларны, үзебезнең клипларны, үзебезнең иҗадыбызны барсына да бөтен татар халкына, башкорт халкына танытабыз килә һәм яратып тыңларлар дип белибез. Егетләр, мен сезне хәзер татар эстрадасына багышларга телим, сезгә сораулар бирәм. Әлеге сорауларга җавап бирергә кирәк булачак. Дөрес җавап бирсәгез, 10 сорау монда барлыгы, 5 сорауга җавап бирсәгез дөрес итеп, сез минем уйлавымча татар эстрадасында булырга тиеш кешеләр. Юк икән инде, карарбыз. Әйдәгез, Салават Фатхетдиновның отчествосы. Салзакич. Яхшы. Римма Ибрагимованың улының фамилиясе ничек? Никитин. Ярый, рәхмәт. Гөлназ Сафаровның күзләре нинди төстә? Зәңгәр. Яхшы. Артур Марат дуэтының Артурында шәше нинди төстә? Шәшләре юк. Яхшы. Зөфәр Билаловның хатынының исеме ничек? Зәйнәп. Фамилиясе? Фәхретдин. Дөрес әйтегез моны. Фәрхетдин. Ярый. Татарстанда кемдә алтын тавыш? Филюс Кагиров. Мине таш. Шәп. Җырлау тапшыруын кем алып бара? Рифат Зарипов. Яхшы. Асаф Балиевның бер җырының исемен әйтегез.
Сіз матур кызлар җырлыйм. Афәрин, дөрес. Ринат Рахматуллинның иң популяр җыры. Алдама мине, тукта яңгыр һәм картайма әнкәй. Миңа шаймынса. Мин сездән булай көтмәгән идем. Акчарлак гәҗитенең баш редакторы, хуҗасы кем? Ай, авыр сорау булды бу. Акчарлак газеты бар икән беләбез. Ярар, егетләр, мин җавабын әйтәм, ул да булса Габделфәт Сафин. Әйдә, тиз генә сораулар буенча узыйк. Салават Фатхетдиновның отчествосын әйттегез, дөрес. Салават Закиевич. Римма Ибраһимовның улының исеме, фамилиясе дип әйтик. Фамилиясе Таишев, Никитин түгел. Гөлназ Сафарованың күзләре зәңгәр төстә, шәп. Инде 2 сорауга дөрес җавап бирдегез. Артур Марат дуэтының Артурында шәше юк. 3 дөрес җавап. Зөфәр Билаловның хатыны сез беләсез, Зәйнәп Фәрхетдинова. Татарстанда кемдә алтын тавыш? Фелис Хакиров. Инде бу ничәнче сорау булды? 5-нче дөрес җавап. Җырлау тапшыруын кем алып бара? Рифат Зарипов. Асаф Валиевның бер җырын исемен әйтергә куштым, әйттегез. Ринат Рахматуллинның иң популяр җырын шулай ук әйттегез. Акчарлак гәҗитен әйтә алмадыгыз. 10 сораудан 8 сорауга дөрес җавап бирдегез. Сез татар эстрадасына керә алырдай сезне багышладык гомумән. Рәхмәт. Катлыйм. Рәхмәт сезгә. Егетләр, шоу-бизнеста булыр өчен акча күп кирәк микән? Гомумән сезгә акча күп кирәк булды үзегезгә. Бик яхшы сорау бу. Рәхмәт шушы сорауың өчен. Шоу-бизнеста эшләр өчен минемчә һәм беркемгә дә секрет түгел дип әйтәм, нык күп акча кирәк. Миллионлап акча кирәк, чөнки сыйфатлы аранжировкалар, сыйфатлы җырлар, клиплар, үзегез күргәнсездер безнең клипларны. Аның өчен барысы өчен дә акча кирәк. Һәм ротация өчен каналларга, күп әйтергә була, акча нык күп кирәк. Гастрольләр турында шулай сорыйсым килә. Гастрольләр планлаштырамы, кайчан уйлыйсыз? Сезнең инде планнар бар бугай моның буенчаймы? Алла берсә, яз көндә, инде февраль, март, апрель айында зур гастроль турга, зур сәфәргә чыгабыз әле Алла берсә. Берсә Башкортстан һәм Татарстан шәһәрләре буенча шушы язгы гастрольләргә чыгайбыз. Сезгез шәхсән әлеге гастрольләрдән нәрсә көтәсез? Үзебезнең концертлардан, гастрольләрдән көтәбез инде. Иң беренчедән безне тамашачы яхшы итеп кабул итәр дип уйлыйбыз. Һәм тагы да үсеш булыр дип уйлыйбыз. Аннан тагы да киләсе гастрольләргә тагы да яхшырак сыйфатлы җырлар уже тагы да ясарга. Егетләр, бик популяр артистлар да кайсатта халык тамашачы җыя алмыйлар. Сез моңа әзерме гомумән? Ничә кеше килсә дә без аларга шат булырбыз. Килегез бергә безнең дулкында булырсыз. Бәхетле төркеме нәрсә белән тагын кызыксына икән егетләр? Нәрсә белән шөгыльләнергә яратасыз? Хоббиларыгыз бармы? Буш вакытта без вакыт булганда инде спорт белән шөгыльләнәбез. Әзрәк үзебезне формада тотырга, спортзалга йөрибез, йөгерәбез. Тагын нишләбез? Иногда Безнең вакытны күп ала инде уку безне, вакытны күп ала уку вакыты, аннан менә шул концертлар инде студияда күп вакыт китә. Хәтта менә 2 җыр яздыруга, менә берничә көн кирәк. Егетләр, хәзер безнең тамашачыларга мөрәҗәгать итәргә була. Теләкләрегезне җиткерегез. Кадерле дуслар, хөрмәтле милләттәшләребез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, без сезгә бәхетле төркеме исеменнән исәнлек, саулык, гаилә бәхете, мөхәббәт белән яшәгез һәм әлбәттә безнең кебек бәхетле булыгыз. Дуслар, бәхетле төркеме белән яңа хитны яздырдык, аралаштык, серләрен белдек. Егетләр, сезгә ошадымы бүгенге әңгәмә, бүгенге күрешү? Бик ошады, бик күңелле итеп утырдык. 2 җырларыбызны яздырдык. Киләм әле һәм яратам. Һәм бу җырларны сез безнең киләсе беренче альбомыбызда күрә алачаксыз, ишетә алачаксыз. Егетләр, без сезгә бары тик уңышлар телибез һәм инде киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Пока-пока. Репортаж карагач саубуллашабыз. Моны беләсез.
Шуңа барыгызга да күңелле эш атналары, яларның калган берничә сәгатен матур уздыруыгызны теләп, мин Иркә, сезнең белән сау булашам.